Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavşı halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan vakıgalar bilen tanıştırığımızın devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Qozanda Tataristan hem Türkiye xатын kızları uçraşa. Bizden her vakit Türkiye bilen bik tığız ilimtede hem bik zor işenlik alıp barabız, proyektler alıp barabız. Şuna göre siz bizning için şit ya delegatsiya tugil. Рашид Аминовқа мемориал тақта қойылды. Телефоны каждый дом провели, да, воду каждый дом провели. А если бы не Рашид Измайлович, у нас бы и сейчас газа не было. Redut ауыл жерлік башлығы Рамиле Кучитарова. Мені просили нешінші ел ешіл, 15-ші елін шық главаға дейділер. Тарта алмаспын деп ойладым, қорқтым. Біз сеңа болышырбыз дейділер енді. Шол шықтым енді. Тарихи kadr sahifəsində Tıyınva tarixinə bağışlanan шығарылышыбыз. Nihayet 1959 yılının noyabrında Qozan televizyon studiyası o vaxtda şulay аталайды, işin başlaydı. Татарстанның Яңа ғасыр компаниясында Яңа ел маҗаралары. Менә ул хәситтә шушы яңа елны тулысы белән алып бара торган шундый бер юлы дибез әймәйдер. Qozanğa Türkiye Respublikasının xатын kızlar, гаилә һәм яшьләр мәсьәләләре үзәге вәкилләре эшлекле сәфәр белән килде. Делегация традицион гаилә мөнәсәбәтләре, мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә тәҗрибә уртаклашу максатын күздәтте. Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты бинасындагы очрашуда безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Tatarның мәркәзе Qozanda һәм барлык татарларыбызны, халкыбызны берләштерә өчен җаваплы булган uyuşmada bütün dünya Tatar Kongresi binasında şun күңелдән сәлам дейбез. Һәм зур сәламнарны Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, bütün dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura Reisi Şahrazi Василий Тургаев исеменнән җиткерәм. Türkiye'den kilgen qonaqlar Tatarstan'a millettəşlərimiz һәм qardaşlarımızdan Türkiye Respublikasının dini məsələlər boyunca ministri hem Diniye Nəzarəti Üzəgi Fondunun başlığından da selamlarını yetkirdiler. Sizler bizim birçok konuda ortak kardeşlerimizsiniz. Her ne kadar kilometrelerce uzak olsak da bilinmesini isteriz ki cennet vatan Türkiye'miz Tataristan'ın kardeş ülkesidir. Fatma xanım җитәкләгән үзәк социаль яклауга мохтаҗ булган җәмгыять катламнары белән эшли. Аңа балалар, хатын-кызлар һәм өлкән яшьтәге кешеләр керә. Аларны төрле өлкәләрдә эшләр өчен бушлай укыту, психологик ярдәм дә каралган. Төркиянең Диние Нәзарәте дә дини укытуны үз хисабына алып бара. Укытучылар күбесенчә бу эшкә фидакарларча карый һәм дәресләр өчен хезмәт хакы сорамый. Müslüman Kadınlar Birliği'nin bir parçası oluyor olmak, çok güzel çalışmalar, toplantılar ve birliktelikler Rabbim nasip etsin. Qozanğa килгән делегация тулайым алганда гаиләдәге гореф-гадәт, мәдәният һәм сәнгать өлкәсендәге тәҗрибә белән уртаклашыр өчен килгән. Оештыручылар аларны Болгар музее тыюлыгы һәм Болгар Ислам академиясе белән таныштырдылар. Конгресс бинасында Төркиядән килгән ханымнар Ак калфак хатын-кызлар оешмасы һәм Татарстан мөслимәләре белән әңгәмә курды. Безнең бүгенге көндә 17 чит илдә 52 регионда Татарстаныбызның 43 районында үзебезнең оешмабызның бүлекчәләре эшли. Кунакларга ак калфаклылар татар халкының гаилә кыйммәтләрен саклау, аның 3 буын вәкилләре ышанлыклы элемтәсен булдыру, телне һәм мәдәниятне саклау чаралары, нәсел нәсәбеңне белеп, шәҗәрә төзү буенча эшләре турында да тәфсилләп сөйләделәр. Сездә дә бардыр 30 яшьтән алып 50 яшькә хәтле бөтенләй кияүгә чыгып карамаган һәм бөтенләй өйләнмәгән ир-егетләр, хатын-кызлар. Шуңа без шулар белән бик каты эшли башладык. Безнең һәр ак калфакның каршында яучы оешмасы бар. Бу безнең өчен зур менә кирәкле эш. Бөтен дөнья татарлары өчен беренче булып 2010 елда татар гаиләсен булдыру һәм татар гаиләсен саклап калу үзәген оештырдык. Һәм дөрестән дә бүгенге көндә 3000-гә якын кеше үзенең барларын тапты. Шулай ук безнең Аллаһның рәхмәте белән инде 2008 елдан башланды халыкара фестиваль. Халыкара фестиваль ул безнең милли киемне торгызу өчен.
Шуңа күрә үзебезнең тегүчеләребезне, фабрикаларны барлап, менә аларга без шундый эш йөкләдек, үзебезнең татарча тегелгән кием-салымны популярлаштыру. И как мы видим, что очень много общего между организациями, которые у нас в России работают, и между теми организациями, которые работают в Турции. В прошлом году, когда мы были там, ознакомились с инфраструктурой, сейчас это ответный визит к нам для того, чтобы познакомиться с нашей инфраструктурой. И наша цель сделать так, чтобы между нашими странами было все больше и больше общих мероприятий. Әлбәттә, ике кардәш халыкның менә шундый уртак проектлары бүгенге көндә кирәк. Очрашуда Төркия кунаклары татар хатын-кызлары өчен тәзбек буенча остахана оештырдылар. Hem ele alışsın, hem boyamayı öğrensin, zemin boyamayı öğrensin, hem de güzel bir Türk motifini kazansın, değil mi? Camilerde görüyorsunuz, değil mi? Ә инде иң ахырдан кунаклар һәм хуҗалар бер-берсенә истәлекле милли бүләкләр тапшырдылар. Төркиягә кайткач, безнең чын милли рухтагы яулыкны киерсез. Төрки халыклары арасында менә шундый җылы мөнәсәбәтләр көннән-көн ныгый барсын иде. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Ярты гасыр Себер күләмендә дан тоткан Том совхозының элеккеге директоры Рәшит Әминов бакыйлыкка күчүгә 7 ел үткәч, авылдашлары аның истәлегенә туган авылында мемориаль такта ачты. Сугыш вакытында 8 яшьтә хезмәт батырлыгы өчен медаленә ия булган авыл малайы тормышы тагын нинди серләр саклыйсың? Елена Софиуллина видео язмасында. Когда он начал работать директором, значит, телефоны в каждый дом провели, да, воду в каждый дом провели, а если бы не Рашид Измайлович, у нас бы и сейчас газа не было. Рәшитнең балачагы бөек ватан сугышы елларына туры килгән. Башка иптәшләре кебек, ул да ачлыкта интегеп үсә. Бәлки шуңадыр гомере буе барысын да туендырырга омтылып яши. Хезмәт юлын тракторчыдан башлый. Өлкәнең иң зур авыл хуҗалыгы предприятиесе генераль директорына кадәр юл үтә. Ә сыйфатлы продукциясе белән туган авылын, Абытайны бөтен илебезгә таныта. Безусловно, овощеводческий совхоз «Том» это был градообразующий совхоз, которым давал работу местному населению, где люди трудились. Безусловно, этот пригородный совхоз, кроме того, кормил и Томск, Томскую область. Рәшит Әминов 1937 елның 20 июнендә дөньяга килә. Һөнәрчелек училищесында укый, киң профильле механизатор белгечлеге ала. Токарь, тракторчы булып эшли. Армиядан соң комсомол оешмасы секретаре итеп сайлана. Искиткеч оештыру сәләтенә ия булуын, авыл хуҗалыгын алып баруның бөтен нечкәлекләрен белгәнен күргәч, тиздән аны совхоз директоры итеп билгелиләр. Аны менә эшләргә бик яхшы иде. Ул булыша иде бөтенесенә дә. Бөтен халыкка булыша иде, авылны күтәрде. 1974 елга кадәр авылда 48 хуҗалыкта 470 кеше яши. Рәшит Әминов авылны төзекләндерү планын кабул итә. Юллар киңәйтелә, урамнарга асфальт салына. Кыска арада яңа мәктәп, стадион, теплица хуҗалыклары, пекарня, мәчет төзеп тапшырганнар. Совхоз продукциясе хәзер музей экспонатлары булып тора. Консервланган яшелчәләр, ярма, макарон һәм башкалар. Хуҗалыкны ныгыту авыл мәдәниятен торгызуга ярдәм итте ди Абытай халкы. Ну, к культуре, конечно, он относился очень трепетно. Не жалел для нас средства. Сразу увидя, что артисты у нас стоят в своих платьях, он говорит, надо обязательно найти. И, выйдя на сцену в новых костюмах, весь зал встал от удивления. Вот это был настоящий патриот. Рәшит Әминов гомере дәверендә бик күп нәрсәгә ирешкән. Кандидатлык диссертациясын яклап, өлкәнең закон чыгару думасы депутаты итеп сайланган. Ләкин иң мөһиме, ул иленең чын патриоты. Андыйларны онытмыйлар. Томск өлкәсенең Абытай авылыннан Елена Софиуллина, Татарлар. Кешеләргә булышуны Аллаһка бурычы дип кабул итә Шесмән районы Рәдүт авылы җирлеге башлыгы Рәмилә Күчитарова. Белеме буенча шәфкать туташы, фельдшер булып эшләгән, актив иҗтимагый тормыш алып барган. Кайгыртучан холыклы Рәмилә Габдулла кызына авылны җитәкләргә берничә ел элек тәкъдим итәләр. Якташларның тормыш шартларын яхшыртуны үз җилкәсенә алганына 3 ел. Хезмәт вазифасында, гаилә бурычларын да үтәргә өлгерә ул. 5 бала анасы, аларның өчесен
гаиләсенә тәрбиягә алган милләттәшебез белән Гөлдар Хафизова очрашып кайтты. Җылы эш бүлмәсендә утырмый ул. Хәер, уңайлы кабинеты да юк. 3 ел җитәкли Рәмилә Кучетарова Чесма районының Рәдүт авыл җирлеген. Якташларның тормыш шартларына битараф булмаган ханымга бу вазифаны берничә ел тәкъдим иткәннәр. Мине просили ничәнче ел ешул, 15-нче елны чык главага диделәр. Тарта алмасмын дип уйладым, курктым. Еще балалар да яшь бәләкәй, юк мәйтәм, бармыйм. Авылның, урамның халыгы әйтә. Бездә каких пор свет юк, су юк, кыен, авыр. Юллар юк. Чыга инде Рәмилә, мыш тарта алырсың диделәр. Тартып карасын инде. Без сиңа булышырбыз диделәр инде. Шул чыктым инде. Былай тарттык, иттек, биттек, но юлларны отсыпать иттек, светларны тегендә ясадык. Суны инде Аллага шөкер. Шулай. Әкренләп. Күп еллар чишелмәгән бу мәсьәләләр 3 ел эчендә хәл ителә. Алда әле бик күп эшләр бар. Һәр яңа көн аңа яңа бурычлар алып килә. Яңа мәсьәләләрне хәл итүне таләп итә. Төннәр буе йокламый, баш кайгырып, биш уйлап, нитеп чыгарасың. Биш то шул уйлаган чайын булып чыкса икән, булып чыкмый бит әле. Ничек син уйлыйсың, алай булып чыкмый. Рәмилә Габдулла кызының йокысыз төннәре Рәдүт авылы хакына. 2 тапкыр читтә яшәгәнне санамасаң, гомер буе монда ди ул. Балачагында әти-әнисе гаиләсе белән Кыргызстанга күченгән. Ләкин Җалалабадтагы яхшы тормыш илне сагынуны басмый. Анда 4 ел торып, гаилә кире кайта. Мәктәпне Рәмилә кеше ватанында тәмамлый һәм Троиц шәһәренең медицина училищесында укый. Язмышы да Рәдүттә була. Авылдашы Рафаэл Кучетаров белән гөрләтеп туй ясыйлар. Шулай да язмыш яшь гаиләне ныклыкка тикшерә. Яңа туган игезәк улларын югалту кайгысын басу өчен Кучетаровлар Казакъстанга китә. Бу аның туган авылыннан икенчегә аерылуы була. Ну тоже читтә торырга кыен. Тарта авыл тарта. Шуннан кайттык авылга кире Рафаэл белән. Шушында Дарин дигән кызыбыз туды 90 году. Менә биш балаларым, асрауга алган балалар. Менә бунысы үзебезнеке, Нәйлә, Дарина, монысы Слава, Дина и Оля менә. Оля совсем монда әле менә 6-7 яшьтер инде монарга. Район үзәк хастаханәсендә шәфкать туташы булып эшләгән Рәмилә балалар йортыннан дәвалауга килгән яшь үсмер малайны тәрбиягә ала. Менә шул Славадан башланды инде. Аяк җиңел булды. Безгә килгәндә Слава картон йөрий. Менә, понимаете? Ул карта тотадыр иде, артымнан йөридер. Әйдә картонник мама дип. Ничек аны отучить итәргә? Аны нәрсә эшләргә мин тиешим? Әйтегез әле миңа. Мин уйныйдырым аның белән карта. Менә мин симләхә утырып карта уйныйм. Менә бер мәртәбә проиграть итсәң, географияны укыйсың, икенчегә историяны укыйсың. Ул безгә килгәндә шул 5нче класста ул дважды дваны да белмидер. Менә шулай карта уйнап, без аны өйрәттек, проигрывать итә дә укый без конца. Шуннан картасында онытты, кирәкми карта, все, кирәкмидер, все, Аллага шөкер. Ел ярымнан соң Кучетаровларга яна опека органнары вәкилләре мөрәҗәгать итә. Балалар йортыннан опалы сеңелле 2 кызны да тәрбиягә алырга сорыйлар. Динага 9 яши, Оляга 4 яши. Мальчишку, когда родители взяли, мы были очень рады. Нам всегда хотелось, чтобы у нас братик был. Мы с сестрой прям без ума были от счастья, то, что у нас есть теперь братик. Ә менә кызларны алганда, Дарина, Кучетаровларның кеше кызы, әти-әнисенең карарын башта хупламаган. Я думала, как они нас станут меньше вдруг любить или что. Да, какие-то, там мне 17 лет всего было. А потом, когда мы увидели этих девочек, их глазки, они вот смотрели, знаете, вот сели вот так на диван вдвоем, крошечные, вот прям, совсем. И глаза такие открытые, ясные. Я говорю, да, мам. Тяжело было их не взять. Потому что им тоже нужна вот такая любовь, такая вот опека. Күрше Баландина авылында фельдшер булып эшләүче Рәмилә Габдулла кызы тәрбиягә алган балаларны карау һәм фермер хуҗалыгы оештырган иренә дә ярдәм итү өчен эштән китә. Засуха булып, шул кыенрак булып китте инде. Шулан отырдым да диванга, креслода елап ебәргән, менә алар минем янымда идәндә үрмәләп йөриләр ишәү. Мама, нигә елыйсың? Ел ярым элек Кучетаровлар балалар йортыннан тагын бер яшь үсмерне тәрбиягә алганнар. Дөресрәге, Михаил үзе аларда яшәргә теләгән. 2 ай укыдык бу баланы алыр өчен.
Менә без теге балаларны 2007 году алган балаларны укырга кирәкмидер. Хәзер приемный семья булып укырга кирәк. Монда эш бугаздан. Тегендә барып экзамен сдавать кирәк, укырга кирәк. Йөртте Рафаил, йөрдек икәүләшеп, монда эштә отпроситься итәм дә, тиз генә тегендә барып магнитка атнасына 2 мәртәбә йөреп укыдык. Өлгердек. Рәмилә Кучтарова балалар тәрбияләп күпме йокысыз төн үткәрде, үзе генә белә. Хәзер инде барысы да, үз балалары да, үгейләр дә йорттан таралдылар. Кайберләре гаилә кордылар. Кичләрен Рәмилә ханым Худайдан һәр баласын яклавын сорый. Ә көндез исә эштә кайный. Чиләбе өлкәсенең Чесмә районыннан Гөлдар Хафизова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Тарихи кадр сәхифәсендә ТНВ тарихына багышланган чыгарылышыбыз. Ниһаять, 1959 елның ноябрендә Казан телевидение студиясе ул вакытта шулай дип аталайды, эшен башлый. Татарстанның Яңа гасыр компаниясында яңа ел маҗаралары. Һәм менә ул Хәситтә шушы яңа елны тулысы белән алып бара торган шундый бер юлы дибез әймәйдер. Бүтән дөньяга сибелгән милләттәшләребезне таныту, җыю, берләштерү максатыннан барлыкка килгән Татарстан Яңа гасыр каналына 20 ел. Тарихи кадр сәхифәсендә ТНВ тарихына багышланган чыгарылышыбыз. Сүз танылган дикторыбыз Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүтән җир шарында сибелеп яшәгән милләттәшләребезнең яшәешен, республикабызның төрле өлкәдә казанышларын күрсәтүче ТНВ планета каналларын хәзер менә шушы милләттәшләребезнең яшәешен колачлап алган. Бу үзе зур нәрсә. Бүгенге көндә бу каналларның эш алымын, аларның нәтиҗәле хезмәтен күргәч, борынгыларның ата-баба нигезе, төп йорт дигән бик мәгънәле гыйбарәсе бар. Моны искә төшерү хикмәте менә нәрсәдә. Әле аның дәвамы, әгәр дә шушы төп йортта киләчәктә балаларның, оныкларның шат авазлары яңгыраса, бу нигез игелекле, бәрәкәтле булыр дип әйтеп кисәтеп калдырганнар. Республикабыз халык хуҗалыгының төрле тармакларында Россия Советлар Союзы дәрәҗәсендә уңышларын күрсәтеп, әдәбият, сәнгать, мәдәният өлкәсендәге күркәм уңышлары белән шушылай яшәгәндә, көн кадагына инде телевидение студиясын оештыру таләбе килеп баса. Ниһаять, 1959 елның ноябрендә бөтен техник шараларны, бөтен хәзерлекне күргәннән соң, студия, Казан телевидение студиясе, ул вакытта шулай дип аталайды, эшен башлый. Шушы төп нигездә Шаян ТВ каналының балалары мәш килеп башына да өлгерәбез дип тырышып йөрүләрен күрү, аларның шат авазларын ишетү минем күңелдә сөенеч уята. Шаян, хәлеңне бит, мине оныттың бит. Эфирда Шаян ТВ. Вау! Димәк, безнең һәр өлкәдә күренекле уңышларга ирешүче буын үсә дигән сүз. Гадәттә, үзең сайлаган төймәгә басасың да, теләсәң ТНВ каналын,
Ләсән ТНВ Планета каналы, аның өстенә ВГТРК составында булган Татарстан радиосында, Татарстан телевидениесенә карыйсың. Әмма моңа кадәр күпме хезмәт куелган. Әйдәгез, бу турыда киләсе очрашуда сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе яңа ел маҗараларын әзерли башлады. Ул кичкенә генә Әминә белән бәйле. Оллар тормышы гаять катлаулы, мәхәббәт, гаилә мөнәсәбәтләре, рухи кыйммәтләрне саклау булар барысы да мюзиклда чагылыш табачак. Вакыйгалар җыр-моң белән үрелеп барачак. Чыру мәйданчыгыннан безнең репортаж. Борынгыдан татар хатын кызлары хәситә тапкан. Бу шундый матур бизәнү әйбере. Билгеле инде хәситә ул хатын кызның ихласлыгын, иң мөһиме байлыгын күрсәткән. Анда асыл ташлар белән бизәлгән була. Ни өчен хәситә турында сүз алып бара башладым? Чөнки безнең быелгы яңа ел маҗарасы нәкъ менә хәситәгә бәйле. Һәм инде безнең яңа гасыр телерадиокомпаниясе әлеге эшне башлады. Һәм менә ул хәситә шушы яңа елны тулысы белән алып бара торган шундый бер юлы дибез әймәйде. Менә сезнең кулда хәситә. Менә безнең хәзерге яшьләр хәситә турында бик әз беләләр. Менә сез нәрсәләр җиткерер идегез? Кызганычка ошо дөрес әйтәсез. Бүгенге яшьләр хәситә турында аз беләләр. Менә шуны әйтергә кирәк. Хәситә ул татар хатын-кызларының бизәнмәйләре булган. Һәм ул татар хатын-кызының статусын, аның дәрәҗәсен күрсәткән. Чөнки менә монда күрәбез, төрле кыйммәтле ташлардан ясалган, ул көмештән ясалган һәм бу барысы да кулдан эшләнелгән әйбер. Шуңа күрә бу хәситәне гомумән татар бизәкләрен кире модага кайтарырсак, һәр бер хатын-кызның гардеробында хәситә булса, хәзер яшьләр эше ул must have, ул булырга тиеш, булса бик күркәм булыр иде. Һәм безнең фильмда да, үзегез дөрес әйтәсез, мюзиклда барлык маҗаралар менә шул хәситә тирәсендә уза. Знаете, было много вариантов сценариев, мы подбирали именно тот, который будет очень актуален и нужен. Для чего мы выбрали сценарий Альберта Шакирова «Хәситә», потому что мы очень хотим, чтобы те национальные традиции, которые есть в каждой татарской семье, они были уважаемые, почитаемые и в современном мире, потому что это национальное украшение, вокруг которого разворачивается вся история в новогоднюю ночь, оно не просто дань традиции, это не просто красивое украшение татарской женщины, это та история, которая издревле сегодня поддерживает нас. Потому что если мы будем чтить прошлое и будем жить с уважением в настоящем времени, у нас действительно будет хорошее будущее. Есть мотор? Сцена 9, кадр 1, дубль 3. Син, әйдә безнең белән барасыңмы? Бәлки ул тапшырса күңеллерәк тә булыр. Сәлам, син китмәдеңме? Юк әле менә кердек кенә бит әле. Безнең белән барасың. Айылда бит инде һәр кеше үзенең теләкләре тормышка ашуын, хыяллары тормышка ашуын көтә. Мондагы геройларның да безнең күбесенең хыяллары тормышка аша. Һәм бу мюзиклда безнең матур, шундый бәхетле, бөтен кешегә бәхет китерә торган итеп бетә. Бәхетле киләчәк, киләчәк. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга булган чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге төрле тарихи сынауларны җиңеп чыгарга ярдәм итә. Без көчле рухлы халык. Сау булыгыз.